Сылу ханым, siz teatrda 13 yıl icad edersiz. Şu vakit içinde eğer başaklar saylahan bolsam degan oylar başınızga kelgeni buldum. Teatrga nişik kildiniz, nişik kelip ornaştınız Etna teatrına? Men endi teatrga Etna Xalq teatrынан kelip ornaştım dep aytsam bolaydı. 2007-жылдан beri көп капысында катнаштым. Шундан соң инде кастинглар болду. Шул кастинг аша келип электим деп айтсам да болайын. Башка хөнәрне сайламас идем деп те айтсам болайын. Хөнәрләр бик көп инде бар. Но көңелемә якыны театр сәнгате деп айтсам болайын. Сәләт дигәннән ашарга бик тәмле пешерәм мин. Ни дигән ризык әзерләсәм дә мактый ашыйлар. Аны мактанып әйтүем түгел. Шуннан соң инде тагын сәләт дигәннән балык тотырга яратам. Чөнки әтием минем бик атаклы балыкчы иде. Мөгаен шуннан да килгәндер инде ул. Менә шул балык тотарга бик каты яратам. Bu turmuşta bütün нәрсәне татып һәм тоеп карарга кирәк диләр. Нәрсә эшләргә берничектә кыюлыгыз җитмәс иде, Сылу ханым. Бу тормышта минемчә үземнең намусымны аяк астына салып таптарга берничектә йөрәгем җитмәс иде. Намус ул минемчә беренче урында булырга тиеш. Нинди социаль шелтәрләр белән кулланасыз, Сылу ханым? Шелтәрләр дигәндә минем иң бик яраткан нем WhatsApp инде ул. Балаларым белән дә сөйләшсәм дә, дусларым белән дә һәр вакыт шул WhatsApp аша. Instagramда бик әйбәт инде ул, ВКонтактеда бик әйбәт инде. Ну, мин аны теге заманча дип әйтмәс идем. Һәрбер нәрсә үз урынына кирәк, ярак булып тора инде. Үз тарафыгызга килгән тәнкыйтьне ничек кабул итәсез? Хәтерегезне калдырган сүзләр булдымы? Тәнкыйтьне кабул итәм. Ну, чөнки үзем генә калганда бер кат уйлап, тагын бер кат уйлап куям. Ничек шулай булды икән, ник алай булды икән ул дип. Шуннан соң уйлый, бер-ике көннән соң барсы да үз урынына утыра. Аннан соң мин аңа бик үпкәләмим. Киресенчә бик әйбәт кабул итәм. Халкыгыздагы 3 иң начар сыйфатны атагыз. Сыйфат дигәннән 3 сыйфатның миндә фақат берсе генә бар дип әйтер идем. Ул кешегә туры бәреп әйтү. Менә минем үземә начар сыйфат шул дип уйлыйм мин. Бер яктан әйбәттер дә инде, бер яктан начардыр. Кемдер авыр кабул итә инде аны. Но мин үземчә минем начар халкым менә шул. Сезгә нәрсә мөһимрәк, дөреслекме әллә күңел тынычлыгымы? Мин бу тормышта дөрестлек белән барам. Ничек дип әйтим инде, менә бер яктан алганда балаларымның сәламәтлеге, аларның тынычлыгы өчен мин бик тә ничек дип әйтим инде, кайгырам. Алар шат күңелле булганда мин сөйнәм. Менә күңел тынычлыгы шул була инде. Аннан соң аның янәшәсендә дөреслекте инде. Менә шул. Сез театрда хезмәт итү дәверендә тамашачы үзгәртеме? Бу заманда минемчә хәзер тамашачыны берничек тә алдалап булмый. Тамашачы безнең өчен, артистлар өчен беренче урында тора. Һәм алар бик нык тәнкыйтьче дип тә әйтсәм була инде. Бүтән булган әйберне алар һәр вакыт спектакль битүгә әйтәләр алар. Минемчә
мында бер нинди де уйлануу да неде булмасы дип уйлайм минем яктан. Сезнең иң соңгы караган фильмгә исәп калган китабыгыз? Китапларда укыштыргалыйм инде. Укыган китабым Сөембикә. Мин аны иртәнге 4нче яртыга кадәр елый иде бер нинди эш эшләмичә укып бетердем. Мин аңа бик шат. Һәм шуннан соң кинолар бик каты яратам. Менә соңгы вакытта караган кином Мел Гибсонның Апокалипсис дигән иде. Мин аны 3 тапкыр телевизордан повторга куеп карыйм һәм шуңа бик каты сакланам. Пандемия нәтиҗәсендә туган вазгыять сезгә нинди йогынты ясады? Пандемия дип әйткәндә инде самоизоляциядә утырганда баштан барлык бутак туганнарым, тумачаларым дигәндәй барысы баштан үтте. Аларның сәламәтлекләре турында кайгырып, борчылып, телефоннан шалтыратып белешеп тордым. Иң мөһиме якыннарымның сау сәламәт булуы минем өчен бу дөньяда. Менә пандемия дигәндә алар безне тагын да якынайтты, тагын да бер-беребезне нык ярата башладык. Бу заманда әле монда чабабыз, тигендә чабабыз, бер-беребезне кайсы вакытта күрә дә алмыйбыз. Менә шушы пандемия аркасында, теге әйбәт яктан әйтәм инде мин. Нык ниттек, якынлаштык дип әйтәсем килә. Тормыш девизыгыз? Тормыш девизы дигәндә минем бер генә девизим күп була алмый. Алга һәм тагын бер кат алга. Тормыш девизим шул. Тиздән сезнең күркәм юбилеегыз якынлаша. Артка борылып карап, узган елларга нәтиҗә чыгарса, үз алдыгызга куйган барлык максатларга ирешә алдыгызмы, Сылу ханым? Артка борылып карасам, алга борылып карасам дигәндәй куйган максатларым андый бик катгый юк. Минем беренче урында максат дигәннән менә безнең режиссерыбыз Рамил Фазлиев, минем беренче укытучым дип әйтсәм була инде. Ул куйган максатлар, менә шуннан чыгып әйтәм инде, максатлар дигәндә нәйме? Җиренә җиткереп башкардым дип тә әйтеп була торгандыр инде, кайбер җирләрен инде. Кайбер җирләре бәлки барып та чыкмагандыр инде. Менә шул максат дигәннән бик каты борчылган вакытларым булды. Бик каты борчылган вакытларым булды. Инде алдагысы үземә телисем килә: саулык, сәламәтлек, исәнлек, саулык, бәхет, шатлык. Шуннан соң тагын да матур рольләр, аларны исән-сау гына башкарып чыгарган насыйп булсын.